Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасаншина. Заявку на дегазификацию возможно направить следующим способами. Табигый газ көтүчеләргә шатлыклы хәбәр, ягулыкны өйләргә бирү төзәйтелә. В следующий год у нас план пока по количеству дворов немного меньше. Безнең ишек алды программасы тормышка ашырылу дәвам итә. Нефть кухнясында ниләр пешә? Бу һәм башка яңалыкларны мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Хәзерге вакытта Татарстанда газлаштыру дәрәҗәсе 99,6% тәшкил итә. Бу Россиядә иң югары күрсәткечләрнең берсе. Шулай да әле республикабыз үсә һәм газ булмаган йортлар саны артканнан арта бара. Шулай да караңгылыкта өмет чаткысы пәйда булды. Татарстанда масштаблы газ үткәрү проекты башланды. Белгечләр фикеренчә, аның нигезендә республикада барлыгы 903 торак пунктта 18 мең шәхси йорт газлы булачак. Участокка кадәр газ кертелүгә кемнәр өмет итә ала? Бу хакта тулырак Алсу Әмирова. Әлеге участоклар күп балалы гаиләләргә җир бирү турындагы закон кабул ителгәч тә формалаштырыла. Нәтиҗәдә 8-9 ел эчендә тулы бер микрорайон пайда була. Ләкин бу йортларның берсе дә табигый газга тоташтырылмаган. Гүзәл Нигъмәтуллин гаиләсе биредә җир кишәрлеген 2012 елда ала. Шундук йорт тергезүгә керешә һәм 7 елдан соң әзер йортка күчнәләр дә. Уңайлыклардан нибары электр линиясе. Шулай да Нигъмәтуллиннар үзләре кыю казыта һәм өйне дә электр аша җылытуга кили. Электричество белән отопление булгач, безнең электричествога бик күп счетлар килә. 10-15-кә хәтле 15 мең түләгән теге елны, бу елны экономить итә, безнең 10 меңгә чыга. Но өйдә салкын инде. Газ үткәрүне Сәйд Камалетдинов урамында яшәүчеләр дә күптән көтә. Закон буенча күп балалы гаиләләргә биреләсе кишәрлектәр электр, су һәм табигый газ белән тәэмин ителгән булырга тиеш. Әмма чынлыкта бу таләп Әлмәт районында гына түгел, Россия буенча да үтәлми. Шуңа күрә Урсалның күп балалы гаиләләре дә җирле хакимияткә проблемаларын хәл итүне сорап сукмак салган. Менә уже 3 ел буена йөрибез, администрациягә дә язабыз хатлар, лишний приемга да йөрибез, но берүк ответ этот финансирование юк дип. Газ үткәрү өчен чыгымнар артык зур булу сәбәпле җирле хакимият бу мәсьәләне һәрвакыт кичектереп торырга мәҗбүр булган. Ләкин 2021 елның июнендә Россия президенты Владимир Путин газлаштырылган торак пунктлар шикләрендәге йорт хуҗаларының җир кишәрлекләренә газны түләүсез җиткерергә мөмкинлек бирүче законга кул куйды. Основные критерии газификации. Газификацияның төп критерийлары мөрәҗәгать итүче физик зат, гражданинның торак йорт һәм җир участогына милек хукукы булу, газ куллану шәхси һәм йорт ихтыяҗларына бәйле булырга тиеш, эшмәкәрлек белән бәйле булмаска тиеш, йорт хуҗалыклары әле газлаштырылган торак пункт шикләрендә урнашкан булырга тиеш. Фиксированного населенного пункта. Социаль газлаштыруга Татарстан Республикасы буенча якынча 4 миллиард сум тотылачак. Шуларның республика казнасыннан 1,17 миллиард сум калганны Газпром газификация җәмгыяте бүлеп бирәчәк. Аны республикада Газпром Трансгаз Казан тәкъдим итә. Барлыгы 1,12 мең километр газ үткәргеч төзелергә тиеш. Заявку на дегазификацию возможно направить следующими способами. На официальный сайт единого оператора газификации Российской Федерации www.connectgaz.ru, на электронную почту epoalmetizgaz 01info@tg.gazprom.ru, в абонентском отделе epoalmetizgaz, окно номер 1. Время работы с 8:00 до 11:00, с 13:00 до 15:30. Сәйд Камалетдинов урамында яшәүчеләр инде 2021 елда ук программа таләпләре буенча кирәкле документларын тапшырганнар. Шуңа күрә дә барысы да якын арада Әлмәтләр кебек газы булачагына ныклап өметләнә. Алсу Әмирова, Айдар Кабиров, Яңгыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Йорт яны территорияләренә ям керткән безнең ишек алды президент программасы 2022 елда да дәвам итәчәк. Татарстанда меңнән дә ким булмаган күп фатирлы йортлар ишек алларын төзекләндерү планлаштырыла. Тулырак алдагы материалда. 2020 елда Татарстанда 3 елга исәпләнгән безнең ишек алды программасы эшли башлады. Программа күп фатирлы йортларга караган 7 мең ишек алдын кылачлый. Әлеге эшләргә 50 миллиард сум акча бүленгән. Татарстан Республикасында 2020-2021 елларда безнең ишек алды программасына 2169 ишек алды кергән. Төзекләндерү барышында нигездә 7 төрле эш башкарыла. Җәяүлеләр һәм машина юлларын асфальтлау, су турбаларын алыштыру, ташлар кую, яктырткычларны яңарту, көнкүреш калдыкларын ташлау өчен билгеле урын булдыру, спорт мәйданчыклары ясау, тирә-якны яшелләндерү. Бу хакта Татарстан Республикасы хөкүмәте йортында узган республика киңәшмәсендә Татарстан Республикасы шәһәрләрен үстерү институты фонды директоры урынбасары безнең ишек алды президент программасы
программасы координаторы Венера Камалова хәбәр итте. Ул 2022 елда 2020-2021 еллар дәрәҗәсендә эшләр башкару планлаштырылуын искәртте. Ул билгеләп үткәнчә муниципаль районнарга безнең ишегалды программасы өчен документларны җентекләп әзерләргә кирәк. 4 муниципаль район Актаныш, Кукмара, Мөслим, Ютазы халык белән очрашуларның һәм фикер алышуларның документаль нәтиҗәләрен рәсмиләштергәннәр. 10 муниципаль район имзаланган беркетмәләрне тапшырмаган. Венера Камалова 2022 елга программаны гамәлгә ашыру планын җиткерде. 28 февральгә кадәр челтәр оешмалары белән төзекләндерү схемаларын килештерү бара. 31 мартка кадәр һәр объект буенча эш графигын формалаштыру. 1 апрельдән халыкка деталь схемаларны тәкъдим итү, 1 майдан 2023 елга ишегалларын карау һәм проектлаштыру, 15 апрельдән 31 августка кадәр төзелеш эшләре каралган. Безнең ишегалды программасы буенча 2021 елда Әлмәттә 93 ишегалды төзекләндерелгән. Киләсе елда да бу эш дәвам итәчәк. Бу хакта район башлыгы Тимур Нагуманов ел азагында узган матбугат конференциясендә белдергән иде. В следующий год у нас план пока по количеству дворов немного меньше, но зато каждый двор уже имеет такой большой опыт. Мы еще более качественно, я думаю, будем работать. Ишегалларын төзекләндерү программасына әйткәнебезчә 7 төрле эш керә. Быелдан исә шуңа өстәмә рәвештә күп фатирлы йортларда яшәүчеләр үзләреннән дә өлеш кертә алачак. Авылларда тормышка ашырыла торган үзара салым программасында шәһәр халкы да катнаша ала. Аның схемасын камилләштерү бара. Алсу Нуриева, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Нефть кухнясы. Әгәр дә шундый сүз тезмә ишетсәгез, аптырап калмагыз. Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән Әлмәт иҗтимагый үзәгендә бу көннәрдә шундый проект үз эшен башлап җибәрде. Аның эшчәнлеген безнең иҗат төркеме дә күреп кайтты. 17 январдан 28-не кадәр Әлмәт районының 11 мәктәбеннән 750 укучы заманча фәнни-гамәли форматта экология һәм нефть химиясе буенча мавыктыргыч укулар уза. Әлеге проект химия, нефть химиясе фәненең кызыклы һәм мавыктыргыч булуын раслап, яңа талантлар ачарга ярдәм итә ди оештыручылар. 8-нче сыйныфта балалар углерод һәм водород бәйләнешен өйрәнеп, нефтьнең нәкъ менә шуннан барлыкка килгәнен белә башлыйлар. Уку барышында һәр укучы үз куллары белән этаннан полиэтилен булдыру процессын чагылдырган молекулалар макетын төзеде. Менә бу этан, менә бу этилен, полиэтилен. Бик кызык булды. Укучыларның нефть химиясе полимерларынан ясалган көнкүрештә киң кулланылган әйберләрен эзләве укуларның иң мавыктыргыч өлеше булгандыр. Мондый мастер-класслар барышында һәр бала химия фәненең көнкүреше безне тәшкил иткән тотып карап аңлый. Для наших детей, для того, чтобы повысить их, скажем так, интерес к изучению. Безнең балалар өчен химия, нефть химиясын өйрәнү белән кызыксынуны арттыру өчен бу Татнефть компаниясының Татнефть хәйрия фонды тарафыннан оештырылган белем дәрәҗәсен күтәрү, яңа нокталар булдыру буенча комплекслы программаларның берсе. Безнең балаларга яңа белем алу мөмкинлеге булсын, аларда кызыксынучанлык үссен өчен киң мөмкинлекләр тудырылды. Знания, навыки, чтобы у них развивалось любопытство, чтобы они с удовольствием учились, постигали новые знания. Әлеге бөтен Россия проекты Әлмәттә инде 3нче елын эшли. Баштагы укулар педагоглар өчен дә оештырылган иде. Февральдә укулар яңа төр юнәлештә дәвам итәчәк дип ышандырды оештыручылар. Алсамирова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирдә Хәзерге вакытта җинаять эше кузгатылды, тикшерү бара. онлайн каракларның яңа эшчәнлек түре билгеле булды. Qadrli, men boshlag'ich ishlar bilan hozir Boliga ketdim, lekin to'yga kechiktirmaymiz. Ознакайда халык театры оешканга 80 ел тулды. На самом деле многие думают, что это такая, достаточно дворовая там игра где-то вот. Бадминтон спорт түрі буенча мастер-класс узды. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Соңгы вакытта полиция яңа интернет мошенниклык очраклары турында берничә хәбәр алды. Анда кешеләргә ерактан торып акча эшләргә үтәп тәкъдим итәләр. Мондый алдауларның берсенә Әлмәттән бер хатын-кыз да эләккән. Тулырак алдагы сюжетта. Әлмәттә яшәүче 62 яшьлек хатын-кыз эш эзләү өчен популяр сайтларның берсен кулланган. Ул анда анкета тутырган һәм телефон номерын калдырган. Озакламый аңа шалтыратып, интернет аша читтән торып хезмәт хакы тәкъдим итәләр. Эшнең асылы хатларны сортировкалау булуын аңлаталар. Эш бирүче барлык операцияларында махсус кушымтада үткәрергә кирәклеген сөйли. Хатын-кыз барлык шартлар белән ризалашып, телефонына 2 программаны урнаштыра. Аларның берсе җинаятьчеләргә кесә телефонына керү мөмкинлеге биргән. Кодлар керткәннән соң Әлмәтленең банк счетыннан 10 000 сумнан артык акча югала. Хатын-кыз үзенең кыргалдарлар корбаны булуын аңлый. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгатылды, тикшерү бара.
Полиция хезмәткәрләре интернет аша хезмәт хакы турындагы тәкъдимнәргә тәнкыйть белән карарга һәм мәгълүматны җентекләп тикшерергә киңәш итә. Кыргалдырлар даими рәвештә үз тактикасын үзгәртә, чөнки халыкның алдагы очраклары турында хәбәрдарлыгы арта бара. Бер генә очракта да үз онлайн банкыңның пин-кодын хәбәр итәргә кирәкми. Әгәр дә сезгә шалтыратып кызыклы тәкъдимнәр ясыйлар икән, истә тотыгыз, бушка сыр капканда гына була. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Теманы дәвам итеп, Әлмәтнең ЗАГС бүлеге яңа мошенниклык түрі турында кисәтә. Социаль челтәрләрдә 2022 елның матур теркәлү даталарына вакыт сату турында игъланнар барлыкка килә башлады. Бу дөрес хәл түгел. Никах теркәлү датасын һәм вакытын федераль бердәм гражданлык актларын теркәү реестрыннан ЗАГС органнарына шәхсән гариза биргәндә сайлыйлар. Алга таба бу дата һәм вакыт инде башка кешеләргә тапшырыла алмый. Яшь парлар никах теркәүдән баш тарткан очракта никахлашу көне һәм вакыты алар артында никах теркәлгән көнгә кадәр саклана. Әгәр билгеләнгән көнне пар килмәсә, гариза караусыз кала. Башка темаларга, калабызның православие диндәгеләре төп христиан бәйрәмнәренең берсен Хашмануны билгеләп үтте. Инҗил буенча бу Гайса пәйгамбәрнең Ярдан елгасы суында аруландыру вакыйгасына бәйле бәйрәм 18 гыйнвардан 19 гыйнварга каршы төндә башланып һәм киләсе көн дәвамында бәйрәм ителә. Халык календарында крәшен суыклары буларак та искә алына. Гадәттәгечә дини ритуал оештырылган Бәке шәһәр күлендә урнаштырылды. Бу елның бердән-бер яңалыгы ул аның формасы. Суга кирип дини йоланы үтәргә теләүчеләр күпер формасында ясаган Бәкенең бер ягыннан кирип суга чумганнан соң икенче якка чыга тордылар. Хашману вакытында кешеләрнең куркынычсызлыгын урыннарда кизү торган полиция хезмәткәрләре, коткаручылар һәм ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре тәэмин итте. Су куйганнан соң барысында кайнар чәй белән сыйладылар. Ознакай район мәдәни үзәгендә РСФСРның атказанган мәдәният хезмәткәре Касым Еникеев исемендәге Ознакай халык театрының 80 еллык юбилей кичәсе узды. Бәйрәм югары дәрәҗәдә оештырылып, бүләкләүләр, тәбрикләүләргә дә бай булды. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Кадерле, мин ашыгыч эшләр белән хәзер Борига китәм, ләкин туйны кичектермибез. Син бүген үк кил, кызны кара, иртәрәк кил. Әлбәттә кил. Әлбәттә киләм. Әлбәттә. Коллективны Олуг бәйрәме белән район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев тәбрикләп, Ознакай халык театрының югары дәрәҗәдә булуын билгеләп үтте. Туфан Миннуллин бик дөрес сүзләр әйткән. Театрны талантлылар ярата аны дигән. Без мактанып әйтә алабыз. Ознакай халкы ул гомумән талантларга бик бай булган район. Нинди генә өлкән алсак та, мәгарифне дә, спортны да, авыл хуҗалыгы, производство, булар барысы да Ознакайда югары дәрәҗәдә. Кичәнең хөрмәтле кунагы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Казан дәүләт мәдәният институтының өлкән укытучысы, режиссер, актер Раушан Шарипов шулай ук ознакайлыларга теләкләрен җиткерде. Чара барышында халык театры артистларына тантаналы рәвештә бүләкләр тапшырылды. Чыннан да театрның көче искиткеч, сәхнә ул тормышның чын барлыкның чагылышы. Ознакай халык театрының бай тарихы бар. Биредә Касым Еникеев, Майз Вәлиев кебек күренекле шәхесләр эшләгән. Алардан соң режиссерлыкта Зөлхия Миннеханова, Зинфира Кашапова, Гата Ялалов, Гөлсинә Җамалиева үзләренең күркәм хезмәтләре белән тамашачы күңеленә үтеп керделәр. Ознакай артистларының сәхнәдә уйнаулары үзе бер бәйрәм. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ел сайын гыйнвар ахырында Россия студентлары көне алдыннан Россия Эчке эшләр министрлыгы студентлар десанты акциясы үткәрә. Аның барышында студентлар эчке эшләр органнары бүлекчәләрендә кыска вакытлы стажировка узу һәм полиция хезмәткәрләре эше белән шәхсән танышу мөмкинлеге алалар. Акция кысаларында Казан инновацион институтының 2нче курс студентлары да кинология хезмәте эшчәнлеге белән таныштылар. Кинология хезмәтенең кеше кинологы полиция сержанты Алсу Халикова балаларны хезмәт этләренең эше белән таныштырды. Ул балаларга кинология бүлегенең эшчәнлеге үзенчәлекләре, хезмәт этләренең нинди булуы турында сөйләде, дрессировка кагыйдәләре һәм аларны өйрәнү үзенчәлекләре турында тулырак мәгълүмат җиткерде. Студентлар десанты акциясы атна ахырына кадәр дәвам итәчәк. КамАЗ Мастер командасы экипажлары Дакар 2022 узышында чираттагы кабат җиңү яулады. Бу юлы мактау пьедесталында
Bütünlüğü bilen biznikler buldu. Әлеге жеңу Россия командасының қотлаулы халық ара раллида 19-ші жеңуі. Чемпионларны Бигеш аэропортында құла жайып қаршы алдылар. Биреге КамАЗ шаллы хакимияты вәкилләре, спортчыларның дуслары, туғаннары һәм якыннары, команда фанатлары һәм журналистлар жиылған еді. 44-ші Дакар раллии 12 этапны үз ішіне алды. Маршрутның ғымуми ұзынлығы 8000 километрдан артық. Шуларның йортысы махсус участоклар. КамАЗ мастер экипажлары бірінші күннен үк бірінші позицияларны яулады һәм көндәшләрен алга җибәрмәс өчен барысын да эшләде. Нәтиҗәдә КамАЗ мастер планетаның катлаулы раллиның барлык 12 этабында да җиңү яулады. Менә инде күп еллар командага үсәргә Татарстан нефтчеләре ярдәм итә. Аларның ягулык партнеры булып Татнефть компаниясе чыгыш ясый. Әлмәтнең 21-нче мәктәбендә бадминтон буенча мастер-класс узды. Башлангыч сыйныф укучылары бадминтонның тарихы белән танышты, үзләрен дә сынап карый алды. Әлмәттә соңгы елларда гына популяр булган спорт чарасында без дә булып кайттык. Күп кеше бадминтонны пляж уены дип саный. Чынлыкта исә бу 1992 елда Олимпия уеннары программасына кертелгән мавыктыргыч һәм кызыклы спорт төре. Бадминтон Әлмәт районы физик-культура, спорт һәм туризм идарәсе начальнигы Дмитрий Бакалдинның да яраткан спорт төре. Футбол һәм бадминтон уйный торган кеше буларак, бадминтон уйнаганда футбол тренировкасына караганда да ныграк арасың ди ул. Координация, көч, тизлек, шыдамлык һәм фикерләү таләп итүче бадминтонның Әлмәттә үсүендә нефтчеләребез өлеше дә бар. 2 года у нас существует клуб «Акбарс Крылья». Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән 2 ел безнең Акбарс Крылья клубы эшли. Спортчыларыбыз Афәрин клубта уйныйлар, Әлмәтне ил буенча тәкъдим итәләр. В клубе играют и представляют альметьевцы по всей стране. Кирилл Моряковка 14 яшь, бадминтон белән ул 4 ел шөгыльләнә. Егет тренировкага да, ярышларга да яратып йөри. Личный кубок ездили недавно. Также у нас соревнования в воскресенье в это были на личный кубок. Были также в субботу для младших годов, 9 и 12. Там уже было личное первенство у них там. 11 яшьлек Илья Гыйләҗев бадминтонга 4 ел элек килә. Башта Түбән Мактамада шөгыльләнә, аннан бадминтон үсеше үзәгендә Әлмәттә шөгыльләнә башлый. К нам зашел тренер, сказал, он набирает бадминтонистов, кто хочет играть, научиться. И я записалась. Потом меня пригласил другой тренер в Альметьевск. Я в Альметьевске занимала. Вот, в субботу я заняла 1 место, и в эти выходные поедем мы в Казань. Скорость вылета Валана составляет 493 км в час. Это самый быстрый вид спорта с ракетой. Декабрь айынан Әлмәткә Саратовтан яңа тренер Ирина Занина чакырылган. Ракетка тотып уйный башлауына да 20 ел тулып узган. Шул дәвердә ул профессиональ спортчы булып формалашкан. Аның иң зур җиңүе 2008 елда Варшавада узган халыкара турнирда 3нче урын алуы. На самом деле многие думают, что это такая, достаточно дворовая там игра где-то вот, а на самом деле по нашему виду спорта проводится много турниров, да, дети зарабатывают разряды, грамоты, медали, да, путешествуют в разные города, да, для того, чтобы участвовать в турнирах. Вот. И самое главное, что по нашему виду спорта проводятся чемпионаты мира, чемпионаты Европы, вот, и даже Олимпийские игры. Ирина Занина 21-нче мәктәп базасында теләүчеләрне әлеге спорт төренә өйрәтәчәк. Кызыксынучылар күбрәк булсын өчен менә шундый мастер-класс оештырылган да инде. Беренче карашка бадминтон бик җиңел уен. Чынлыкта исә бу билгеле техника таләп итә. Ышанмасагыз, балагызны бушлай секциягә җибәрегез. Секция әйткәнебезчә 21-нче мәктәптә урнашачак. Теләүчеләр саны артып китсә, калабызның башка спорт объектларында да махсус түгәрәкләр оештыруга мөмкинлек бар, диләр спорт идарәсендә. Әлмәттә бадминтон белән шөгыльләнүче балалар ил күләмендә дә яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Татарстан Республикасы җыелма команда составына керүче спортчыларыбыз да бар. Тик халык арасында бадминтон киң таралмаган, югыйсә ул кулланучылар өчен иң арзаны санала. Бадминтон буенча бушлай тренировкалар 7 яшьтәге һәм өлкәнрәк балалар өчен уздырыла. Теләге булган баланы бүген дә алып килергә була. Моның өчен Түбән Мактаманың Диван спорт комплексында Әлмәтнең 2-нче яки 21-нче мәктәбен сайларга була. Он сам появился в Альметьевске в 2012 году. Здесь были организованы любительские группы, дети немного занимались. В 2016 году я приехал из Казани, и мы открыли здесь центр развития бадминтона. Начали набирать детей. Тогда их было где-то около 40-50, сейчас
порядка 400 уже детей занимаются. Бүгін Әлмәтнең 6 спортчысы бадминтон буенча республика җыелма командасына кергән. Шуларның берсе Раил Мәрдәншин. Позвал друг и начал заниматься. Каждый день пытаюсь чего-нибудь достичь нового. В том году были соревнования в Питере, в Гатчине. Я занял 3-е место. Играть дальше в бадминтон, достигать новых побед и выиграть Олимпийские игры. 12 яшьлек Нурислам да Олимпия чемпионы булырга хыяллана. Ул яңа гына Чиләбедә узган бөтен Россия ярышларынан беренче урын алып кайткан. Сначала я с мамой ходил так, просто любительски. Потом мама говорит, может, походишь, если не понравится, ну, уйдешь. Я такой, ну, давай. Походил, мне понравилось, начал заниматься. Вот, занимаемся каждый день, с понедельника по пятницу, в субботу, воскресенье, какие-либо соревнования. Башка спорт төрләре сыман ук бадминтон да Татарстан нефтчеләренең канаты астында. Татнефть компаниясе ярдәме белән бездә 2 елга якын бадминтон буенча спорт клубы эшләп килә. Әлмәттә бадминтон 2012 елдан үсә. 2нче мәктәп территориясендә урнашкан зал әлеге спорт сөючеләрнең төп шөгыльләнү урыны булып тора. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыйк.